Мин шундай гаиләдә үстем. Минем бүтән юлым булмады. Мөгаллимлек эше ул минем язмышым, ди Диләрә Шакирова. Әнисе телләр белгече, гомер буе педагогика институтында эшләгән профессор. Әтисе танылган математик, бабасы билгеле шәрык белгече мөгаллим. Хәтта тормыш иптәше дә атаклы академик була аның. Инде зур үскәч, иптәшем Мирза Исмаилович, аны бөтенесе беләләр. Ул великий педагог. Мин шулай дип телим. Так что кое барым мин тон. Мы там бернәрсә белмәдем. Безнең китап. И халимнар иде. Әнием гел әйтә иде, син лингвист буласың. Әтием әйтә, юк, ул математика да бик яхшы. Син математик буласың. Мин химиягә бардым. Бер кешене тырнам ише. Казан федераль университетының химия факультетына кірәм. Эксперименталь химия белән қызықсына башлый. Ләкин 80-нче елларда аңа бу өлкәдән китәргә туры килә. Бик зур вредность. Шуның өчен миңа врач та әйтте. Эксперименталь химия да эшләргә сезгә бүтән ярамый. Да. И мин киттем, уйладым, барыйм, карыйм әле, ничек чыгар. Вот шул институт педагогиясына карадым. Шунда калдым. Шуннан соң үзем өчен бөтенләй яңа дөнья ачтым, ди Диләрә Шакирова. Беренчеләрдән булып укыту процессын компьютерлаштыру белән шөгыльләнә башлый. Россиядә уникаль саналган лабораторияны ача, программалаштыруны өйрәнә, химия, математика, физика буенча курслар булдыра. Соңыннан мәгариф системасын төптән өйрәнергә керешә. Моның өчен аның асылын аңлау мөһим иде, ди. Бик важный әйбер. Психология, теория, аннан соң технология приемнар. Башласагыз приемнардан да технологиядан бер нәрсә булмый. Бит йортны фундаменттан төзиләр. А методология и психология ул педагогика фундамент. Ире академик Мирза Мәхмутов белән берлектә Татар Америка төбәк институтын булдыралар һәм белем бирү юнәлешендә чит ил тәҗрибәсен өйрәнәләр. Соңыннан ул Фәннәр академиясендә эшли. Шул вакытта сәләтле балаларның интеллектуаль үсеш мөмкинлекләре белән кызыксына башлый. Моның өчен сәләт балалар лагерында карьера планлаштыру үзәге булдыран. Балалар арасында IQ дәрәҗәсе хәтта 132-гә җиткәннәре дә бар иде, ди ул. Диләрә Шакирова фикеренчә, дөнья цифрлашкан, яңа технологияләр барлыкка килгән заманда белемгә, укытуның мәгънәсе һәм эчтәлегенә басым ясарга кирәк. Цифра – ул инструмент. Ул идеология түгел. Ул технология да түгел. Ул инструмент. Әнәрсә ул инструментка кертәсез, методология карасыз табасынан. Хәзер Диләрә Шакирова мәгарифне үстерү институтында эшли. Мөгаллимнәр өчен китаплар язам. Традицияләр һәм инновацияләр дигән фәнни эшләр сериясе бар. Тәнкыйди фикер йөртү, киләчәк мәктәбе, билингваль белем бирү һәм ике телле китаплары иң зур хезмәтләреннән санала. Соңгысын Адымнар мәктәбендә кулланалар. Һәрбер басма мәгариф өлкәсендәге аерым бер темага кагылышлы. Аларны Татарстанның мәгариф һәм фән министрлыгы республиканың төрле мәктәпләренә тарата. Минем өчен бу премия самый зур премия. Сентябрьдә Диләрә Шакирова Мирза Мәхмүтов исемендәге дәүләт премиясенә лаек булды. Ул 2017 елдан бирле мөгаллимнәрнең фән өлкәсендәге уңышлы хезмәтләре өчен бирелә. Мирза Мәхмүтов илнең атказанган фән эшлеклесе иде. Педагогика һәм лингвистика юнәлешендә 500-ләп хезмәт авторы да. Тупладым бергә менә китаплар, 7 том ясадык. И икенче минем теоретический концепцияларым. Хәзер Диләрә Мансуровны укыту өлкәсендә яңа алым уйлап табу белән мәшгуль. Үземне фәннән һәм мәгарифтән башка күз алдына да китерә алмыйм, ди ул. Инзилә Хөсәйнова, Альбина Минаева, Яңа ғасыр каналы.